Фасыховның репертуарындагы яшик дуслар гел бергәләп җыры бу сүзләре Ринат Муслимовныкы. Шагыйрь истәлегенә багышланган концертта да Рояз шушы җырны башкарачак. Ринат Асхатовның мин белгәне 400-дән артык шигырьләре, аның иң популяр җыры Шиңгән чәчкәләр, Әлфия апа Авзалова менә шуннан башланган аның шигърияте дип әйтер идем мин. Ринат Муслимовның шигырьләренә Зөфәр Хәйреддинов 60-тан артык җыр язган, шуларның беренчесе Салават Фатхетдинов репертуарыннан әти мөкәләре. Ринат абыйның иҗатында эчкерсезлек, гадилек, тормышчанлык, ул хыялдан эзләмий темаларны, ул бөтен тормыштан күрәм белә. Концертта Ринат Муслимовның шигырьләрен дә укыячаклар. Без инде Кәрим театры Тичуриннан Артем Пескунов һәм Резда Сәлиховны чакырырга булдык. Концерт менә шулай җыр, шигырь һәм экранда булган сюжет белән бергә үрелеп шулай бәйләнеп бара торган чара булачак. Концертта Ринат Муслимовның «Бүләк булып калсын җырларым» китабында тәкъдим итәчәкләр. Җыентыкта шагыйрьнең иң популяр әсәрләре тупланган, аны 1000 данә белән бастырганнар. Ринат абыйның моңа кадәр бер генә җыентыгы чыкмаган. Һәм ул гомумән шушы җыр дөньясында гына йөргән, яшәгән. Кайбер җырларга безнең бирелде инде монда QR-кодлар, һәм шушы QR-кодлар ярдәмендә без инде интернеттагы видеоларга керәләбез һәм рәхәтләнеп бу җырларны карый алабыз, тыңлый алабыз. Концерт 15 мартта Ринат Муслимовның туган көнендә була. Олия Сабирова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.